Рөстәм, безнең татарларда гадәттә килгән 3, 7, 40 исламда бармы ул? Безгә аңларга кирәк, бар ислам, бар гадәт. Гадәт ул кешеләр уйлап тапкан, төрле традициялар дип әйтик. Бар ислам. Ислам ул Аллаһ Тәгаләдән. Ул дин, ул шариат һәм ни. Шул гадәтне 3, 40, 7, 40 аны кушалар, бутыйлар дин белән. Без аңларга тиеш, бездә нәрсә килде? Аллаһ Тәгаләдән, Коръәннән һәм пәйгамбәрнең сөннәтеннән шул гына бар. Безнең анда 2 бәйрәм мәсәлән, Корбан бәйрәме һәм Ураза бәйрәме. Һәм диндә бер нидә дә дәлилләр юк, что 3 бар, 40, 7, 40 бар. Шуңа күрә бу ислам динендә гомумән әйткәндә юк ул әйбер. Әмма дә ләкин бу гореф гадәт шулай килгән ул. Кешеләр җыелган, теге үлгән кешегә дуга кылырга һәм башкалар. Бу мәсьәләдә мөселманнар күбесе дип әйтик, ничек шиген чыгалар. То есть крайностька китәләр, именно мәсәлән бик каршы киләләр. 3 юк, 7 юк, 40 юк, бу бидагат, бу тегесе бусы дип. Әмма дә ләкин алар уйламыйлар. Бу фурсат булып тора нәрсә өчен? Дәгъват кылыр өчен. Мәсәлән, шул көнне 3 яки 7 яки 40 көнне бөтен туганнар җыела. Шулай бит? Туганнар, дуслар анда һәм ни. Һәм кайчан шулай итеп җыелып була, әгәр дә 3, 7, 40 булмаса мәсәлән. Даже, допустим, шалтыратышып, җыелышык дисәк тә, җыелышып та булмый. Мин эшлим, мин киттем, мин чирлим, мин авырыйм дип. Шул көнне бөтенсе җыелалар. Бу беренчедән. Һәм ислам динендә бик мөһим туганлык араны бергә тотырга. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте, кем туган җебен өзә икән, мин аның белән җепне өзәм ди. Шуңа күрә бик мөһим туганлык җебен сакларга. Һәм менә шул 3, 7, 40 ул әйе, без аңларга тиеш, исламда юк ул. Әмма дә ләкин безнең өчен фурсат була, ни өчен? Дәгъват кылырга. Син килдең, туганнарны күрдең, хәлләрен белдең, туганлык җебе нитәсең, әйме? Һәм шул вакытта да менә сорыйлар син, нишләп син сакаллы, нәрсә булды, яки нәрсә хәлләрең ничек, мин ишеттем, син намаз укыйсың. И шулай итеп әкрен-әкрен генә дәгъват кыласың. Аллаһка чакырасың, ислам дине буенча сөйлисең шулай итеп. Һәм кайбер әйберләрне бәлки кайберләр мәсәлән килә, минем менә кызым ислам ниләрен тыңлый башлады, менә әзрәк ояла дип син аңлатып бирмәсең икән дип. Менә шушы момент сиңа фурсат булып тора, аңа дәгъват кылырга мәсәлән, яки туганнарга. Һәм әгәр дә без менә шулай итеп туганлар белән җыелышмасак, ничек без динне таратырга мәсәлән? Бөтенсе ярамый, монсы харам, монсы тегесе, монсы бидагат дип торсак. Һәм барыбер анда барсаң да син ниятеңне дөрес итеп кыл. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтте: "Иннама ля-амал бинният, ва иннама ликулли имрин ма нава." Һәрбер эш нияткә карап кабул була ди. Һәм ниятең нинди булырга тиеш? Әйе, 3, 40 исламда дип түгел, андый ният белән түгел, дәгъват кылырга, туганлык җебен сакларга, ныгытырга дип ният белән барасың да һәм матур гына итеп, мөгамәлә кылып сөйләшәсең, ярдәм итәсең һәм шулай итеп матур гына ислам динен күрсәтәсең. Шуңа күрә әйе, бу ислам динендә юк, әмма дә ләкин гореф гадәттә булгач, монда аның хәтле проблем мин күрмим, Аллаһу алим, бәлки ялгышамдыр. Чөнки әгәр дә син дәгъват кылмасаң, әгәр дә син анда бармасаң, башка кешене чакыралар да, ялган сөйли торган, яки мәсәлән каберләргә табынырга чакыра торганнарын нитәләр, син туганнарың адашачак. Шуңа күрә үзең булсаң, Аллаһ Тәгаләгә тәүхидкә чакырсаң, бу иң яхшы була иншалла.